Тапшыруның алдагы кытлау сәламе Иске Кулатка районы Бахтеевка авылына аша. Бүген үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Аминов Кәбир Миннән улы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны улы Ринат, тормыш иптәше Римма, оныклары Наил һәм Лилия, кызы Гүзәл, тормыш иптәше Дамир, оныклары Айрат һәм Залия кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең газиз кешебез 1951 елның 13 гыйнварында 5 балалы гаиләдә икенчесе булып дөньяга аваз салган. Башлап авыл мәктәбен, аннары Жадовка бистәсендә авыл хуҗалыгы техникумын тәмамлый. Кулына дипломын алгач, илебез алдында булган хәрби бурычын Байконурда ракетный гаскәрләрдә үтәп кайта. Гомер барышында совхозда веттехник һәм ассимилятор булып эшли. 1975 елны Радищево районы Богдановка авылыннан әниебез Нурбикә Усман кызына гашык булып үз гаиләсен коралар. Әйтергә кирәк, бер уку йортында укып, аннары бер тигез, бер һөнәр буйлап эшләп, тыгыз элемтәдә булалар алар. Лайыклы ялга чыкканчык, алар икесе дә 17 ел складта хезмәт итәләр. Мәхәббәттә 39 ел бергә гомер кичерәләр. Татулыкта 2 балаларын, нәсел дәвамчылары уллары Ринатны һәм татлы алмалары кызлары Гүзәлне тәрбияләп үстерделәр. Балалар да инде үсеп җитте. Әйтергә кирәк, әти-әниебез безгә матур балачак та, тырышлык куеп, белем дә бирделәр. Олы тормыш юлына да чыгардылар. Гаиләгә киленебез Римма, кияүләре Дамир керделәр. Без газиз кешеләребезгә кадерле оныкларын Наил, Лилия, Айрат һәм Залияны бүләк иттек. Бүгенге көндә туган яклардан ераграк яшәп килсәк тә, Самара һәм Ульяновск шәһәреннән мөмкинлегебез чыккан сайын кунакка кайтабыз. Кызганычка каршы, әниебезнең гомере 2014 елда өзелде. Озак еллар авыру килеш ятканнан соң мәрхүмебез вафат булды. Әтиебез озак кайгысын кичерде. Без дә еракта булганга аның өчен кайгырттык. Ләкин Аллаһның теләге белән гаиләбезгә Динә апабыз килеп керде. Инде 5 ел алар бергә яшиләр. Әтиебез безнең бик позитив карашлы кеше. Аралашучан, һәр вакыт ярдәм сорап килгән кешене кире кайтарып җибәрми. Авылның иҗтимагый эшендә дә тик тормый. Җыештыру эшләрендә оештыра. Туры юлдан атлап мәчет карты булып та йөри. Һәр бер эшне ул намуслы килеш җиренә җиткереп башкара. Бу аның гомер буе шулай булды. Олы яшендә булуга карамастан, ул әле дә балаларга ярдәм кирәк булса озак уйламыйча килеп җитә. Әниебез вафат булгач та, без кайтканда әти бер ялгызы булса да безне табын тулы сый-хөрмәт белән каршылый иде. Оныкларын көтеп ял көннәренә кунакка ала торган иде. Ул кирәк сүзен дә, киңәшен дә табып юата да ала, аңламаганны ярып сала дигәндәй. Без бала оныклары өчен ул җанын кызганмаган әти һәм бабай. Ни телик сиңа юбилейда? Теләгебез Динә апа белән тигезлектә матур картлык кичер. Раббым үзе сиңа кылган изгелекләреңнең әҗер савабын күрергә язсын. Бел, безнең сиңа карата мәхәббәтебез дә, хөрмәтебез дә олы. Әтиебезгә 70 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң әле 60 кына диеп булыр иде бит аңа. 70 инде. Утыр яныбызга, бераз гына ялын итәле. 100 яшеңә кадәр безнең белән тынычлыкта әткәй җитәле. Күп үтелгән, күп күрелгән инде, бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. 2 балаң, оныкларын үсә, яратышып бабай дияләр. Җәйләр сайын синең яннарыңа сөенешеп алар киләләр. Уфтанма әле гомер азагына, җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син ашыктырып, зинһар картайма. Кадерле Кәбир Миннәнович, олы юбилейгыз котлы булсын. Бәхетләргә төренеп, матур гомер кичерегез. Юлларын үткәндә
зиннәти миңа үрнәк, киңәшемдә, сердәшемдә һәр чакта ныклы терәк. Юатасың авыр чакта, бүлешәсең шатлыгым, иретең күрә белергә бу дөньяның аклыгын. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Мөһим кешем яшәвемдә син ул әтием, һәр вакытта янәшәмдә яратканым газизем. Гомер бирсен Ходай сиңа, саулыктан аермасын, парлап очкан канатларга давыллар кагылмасын. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Кадерле күзләреңдә бәхет нуры сибелсен, шатлыклардан сөенештән гомер юлың үрелсен. Изге теләк йөрәгемдә, бу җырымда хисләрем, мине бәхетле син булганга озак яшәткән. Диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем, кадерле кешем минем. Озак яшә